Ассалям. Менің миссиям тәмам. Руслан. Татарстанның бары бір районында ғына коронавирус тіркелмей қалды. Бір районында ғына. Білесің нендей район? Bütün жерде қызық, кішілер, перчатка, маска кие берулер. Бізде даже вирус та жоқ. Музыкальная пауза. Мұнда оңла бетер болмашыл. Ана шығып кеттілер. Потом қызлар шығып кеттілер сразу стриптиз деген. Ол бізді көрмей. Yok, ол бізді сезмей, аңлайсың ғой. Білесің нәрсе, Ринат? Сен әти болырға әзір. Рахмет. Сен балаларына аңлай бастадың. Анда Нормально. Әйде, барымыз да шулай айтабыз ғой. Бүгін біздің қонақта Ринат Галиахметов. Біз аны білеміз. Нешік? Бірінші татар блогер, татар малай. Нәқ шулай. Нәқ шулай. Шулай Мен де ук- татар малай, кстати. Шулай ук, әлбәттә инде Рөстәм Кәримуллин, Руслан Харисов һәм мин, Рамил Агдеев. Бу безнең проект Тәрәзәләр проекты, икенче чыгарылыш. Без монда нишлибез? Без монда ниндидер яңалыклар бер-беребезгә сөйлибез. Алар өстеннән ниндидер комментарийлар күлеп алабыз. Һәм инде әлбәттә сөйлибез бер-беребезгә ниндидер безнең гомердә булган. Иң мөһиме, иң баштан Рамил аны аңлата. Бүтін қағиделәрне Рамил аңлата. Егетләр, минем шундый сорау бар. Сорау да түгел инде, мөрәҗәгать бәрәкәй генә. Менә Рамил иң баштан әйтте, Ринат беренче татар блогер, татар малай. Ринат, мин дә татар малай, син беләсең, име? Мин дә татар малай. Мин синнән Бөтенебез дә татар малай. Мин ул Без Рамил белән аккаунтны түгел, без сразу юк дидек үзебезне. Да, мин синнән ул аккаунтны алмадым. Кем беренче булып регистрироваться итте Инстаграмда? Син кайчан регистрация булдың? Теркәлде. Теркәлдең. Кайчан теркәлдең син Инстаграмга? Кашан теркәлдем. Именно татар малай исемеме или гомумән кашан Инстаграмга теркәлдем? Әйе, татар малай исеме. Инстаграмда мин 2013 елдан татар малай дип мин 2016 елда март айында дип яздырдым. Ләкин сез татар малай и хәрфе белән, минеке y хәрфе белән. Димәк, син беренче татар блогеры, ә мин беренче татар малай, аңлайсыңмы? Конечно. Все, мин киттем. Минем миссиям тәмам. Руслан, син бу әйберне дөрес сөйләмисең. Менә татар малайның менә ничә подписчигы бар? Ринат, син ничә подписчик? 100 меңнән артык. Ринат, синдә ничә подписчик? 134 мең әйе. Һәм инде Русланда 6349 мин һәрберсен беләм. Менә монда инде аңлашылды, кем шын барлык татар малай аккаунтын. Кем шын барлык блогер, ә кем шын барлык татар малай. Все, яптык теманы, яптык. Все. Мин беренче раунд. Самоизоляция. 2 ой ярым машында инде билеп булмый, санап булмый. Син ничек самоизоляцияны үткәрдең? Так, мин ничек самоизоляцияны үткәрдем, ничек үткәрәм? Беренчедән инде минем эшем рөхсәт итә удален эшләргә. Димәк, мин эшсез калмадым, мин эшемне эшләдем, ләкин удаленно. Күбрәк вакытны мин Илюзәнең авылда үткәрдем. Ни өчен шунда? Чөнки анда интернет күбрәк әйбәтрәк тота. Юк. Чөнки минем әти-әнием чирләделәр. Монда фишер итәргә кирәк түгел иде. Без монда кайтсак та, менә бер кайткан идек, без майның башларында без бакчада гына яшәдек. Әти-әни белән күрешмәдек. Менә ниһаять бу юл кайттык, 2 айлар белән күрешмәдек. Шуңа күрә
менә шундый хәлләр. Күбрәк анда авылда яттым, шул контент, авыл контенты эшләр эшләдек, бакча эшләдек, исемнсе. Булай эш удаленно эшләгәч, ял иттем дип әйтеп булмый. Самоизоляция с плюсом дип әйтимсең инде. Эш җитәрлек булды барыбыр да. Әйе, эш җитәрлек, контентта күп төшерелде шул авыл темасы бит, авыл темасын яраталар. Шуңа күрә мен әйтәм бит, плюс кына булды ул. Мин Обычно бит ничек әйтәләр? Авылда эш бетми. Блогерның, татар блогерының авылда 2 тапкыр күбрәк эше. Анда эш, бакчада да эш бар, контент та ясарга кирәк. Юк, бакчада да эш бар. Бакчада эшләвең шул ук вакытта контент булып килә. Аны дөрес итеп төшерергә кирәк. Ул контент булгач, аны тагы әйбәт итеп эшләргә кирәк. Җитер-җитмәс итеп эшләргә ярамый. Дөрес итеп эшләргә кирәк. Монда инде бәрәңге матиклаганда әби карамый, монда блогерның подписчиклары карый аңлыйсың. Монда әби телефон белән төшереп йөри артыннан. А сиңа кем әйтсен, Руслан, что подписчиклар арасында әби блогерлар юк дип, а? Бар. Алар да утырып тагы Ринатның ничек бәрәңге түбен игәнен карап, алай тоталар менә безнең вакытта матыгы ишмәсәм, а? Тәпке диләр бит әле. Матик, тяпка. Кемдә нәрсә ничек? Тяпка, ие. А мен ул тяпкалыгы бер рюмка, тяпка как раз. Вот шуңа уйлап чыгарганнар да, әйдә тяпкалыйбызмы? Әйдә тяпкалыйбыз да. Матикларга. Сразу тяп и хоп бәрәңге төбенә яттылар. Карале, шунда Ринат, шунда авылда, тыңлыйбыз. Мен әйтәм, Рөстәмнең что-то бер наушник әләчек тыкканың син. Әйе, минем колак шундый теге бик сәер формада, мен күрсәтмәскә тырышам кешегә. Но наушник аша күбесе беләр колакны сәер. Аның наушнигы колакка, батып китә прям, бата теге. Коеда тыман. Балык ширтә башлаганда теге поплавок бата бит. Руслан кычкырмаган булса, хәзер уже ширткәнен күрер инде үзең. Кычкыра башлады, хан күрмәйсәксең уже. Ачтылар. Әйдә, Ринат, дәвам ит. Тагын нишләдең син? Эш эшләдең, әлбәттә инде авылда эш бетми, блогерство. Аннан соң беләсезме, һәр ир егетнең бит менә шундый эше була, өендә әйме, ул менә эшләргә кирәк, менә аны эшләргә кирәк, менә моны ясарга кирәк. Менә ул бетмәшә. Нәкъ шулай. Мин квартира алганга, ипотекага әйме хәзер 4 ел, и минем балкон был хаус, 6 метрлы балкон, и анда теге мин как Плюшкин. Әйберләр апкыранда атам, и балкон тулды шүп белән. И менә бу самоизоляция вакытында мин балконны ясаттым, бүтән шүпне болгаваттым, бүтән полкаларны куйдым, бүтән нәрсәне ясадым. Әйе, ул теге прям как рушайтмышлы как гора с плеч. Бүтән эшне шундыйлар эшләдем, бүтән эшне. Машинаны ремонтладым, яңа тегермәчләр алдым. То есть мин яңардым дип әйтим. Бүтән җыелган эшләп бетердем. Менә ул самоизоляция у яктан менә һәр кешенең бәлки шулайдыр. Менә шуның плюсы зур. Минемчә, егетләр, елга бер тапкыр, 1-2 айга самоизоляция ясарга кирәк. Вот это супер. Егетләр, без теге инде вирус темасын тотынгач бу вирус темасын әйме. Барыбер бит инде аның турында без сөйләшәбез. Минем яңалык бар, кызыклы яңалык бар. Татарстанның бары бер районында гына коронавирус теркәлми калды. Бер районында гына. Беләсезме нинди? Әгерҗе. Эшләп. Менә шундый тавыш. Торман. Так, Әлки юк, дуслар, балык бистәсе. Балык бистәсе? Әйе, балык бистәсе. Балык бистәсендә бер зараженный кеше дә юк. Бер генә әйтәм, үпкәләмәсләр, шәт үпкәләмәсләр дип ышанам. Ну, әйдәгез, моның турында дөрес итеп әйтергә кирәк, җегетләр. Ну, ярамый алай. Балык бистәсендә булай да бер нәрсә юк, аларга даже вирус та бирмәгәннәр, аларга итәк бер нәрсә бирмиләр. Аларга булай да бер нәрсә эләкми җүннәп, аларга даже вирус та килмәгән уже, алар нишәгә билмичә утыралар. Минемчә, просто балык бистәсендә кеше әз. Гомумән яши. Шуңа күрә анда вирус юк. Аны әйтеме ялгышлык әйтеме нәрсә дә җегетләр, аларны атыйсы кеше бистәсе дип, алар балык бистәсе булгач кешеләр анда балык яши дип уйлый, барлар. Миндә инде мәгълүмат бар. Күргәннегез бит инде менә нине?
көптен түгел генә безнең күрше республика Чуваш республикасының теге башка алдагы президенты менә аны бит инде алдылар урыныннан, солдырдылар аның Губернатор. вазифасыннан, губернатор аны солдырдылар вазифасыннан. Бүтін болған вазифаларын дұрысырақ. Yok, to'xta, Чувашияда лордлар була бит. Лорд. Чувашиядамы? Yok, көтүчеләр. Менә, шуның губернаторын эштән алып, инде күпме вакыт үткәннән соң, ул күптән түгел генә Россия президентына каршы судка биргән иде. Аны, ягъни, теге эштән дөрес иттереп, закон буенча алмаганнар дигән сүзне. Менә бүтән дөнья, бүтән халык авырта, безнең илдә пандемия бара, безнең илдә ширләүләр бара күп кенә. Ул менә шундый эш башкарырга булган. Ну, аңлап булмый. Монда инде бер сүз генә уйга килә, оятсыз. Ничек инде Путинга судка бирергә була? Юк, безнең халык, безнең Туктар, Рамил, син нинди башсыз дидеңме или оятсыз дидеңме? Ул бит теге губернатор Бармалей сыман ачкычны бүләккә бирә торган. Кытырткан, Аның үзенең эшләгән начарлыклары теге бардыр да, ансыдагын теге тикмәгенә эштән алмадлар, ансыда аңлашыла. Монда эш икенчедә. Менә карагыз, хәзер илдә, дөньяда пандемия бара, кем нәрсә генә уйламый, кем нәрсә генә эшләргә булдырмый. Кемдер яңа бизнес ача, кемдер яңа әйберләр төзи, кемдер яңа юллар эшли, яңа әйберләр уйлап чыгара, нидер кулланмалар. Кемнеңдер башына просто килгән Путинга судка бергән башыгызга киләме? Кеше утыра уйлап, әйдә нишәргә була? Мин бу пандемия вакытында нишли алам? Ну вот, шундай бер эшли алам бу. Каян килә андай бер кешенең башына дип әйтәс килә. Бу бит кинәт белән дуслар белән балыкка җыенып чыгып китү түгел. Потому что балыкка җыенгандан да күбрәк уйлыйсың. Мин беләсезме? Нәрсә булып тисен? Бирде Нәрсә булып бетте? Юк, аның әйберен, юк, аның, значит, менә шушы биргән ниен, нәрсә дип аталар? Ошаттылармы? Заявлениесен ясадылар. Причем беләсезме? Заявлениене электрон вариантта ошаттылар, планшетын ошады, шейни. Apple как раз олма бит, әйдә, кибер. Яртысы уже ошалган, әйдә. Рамил, синең өчен яңалык бар минем. Синең өчен яңалык. Син андый темаларны яратасың. Син андый темаларны бик яратасың. Бәлки сиңа бу персонаж да бик кызык икән. Кызыктыр, мин шулай уйлыйм. Тарзанны беләсез бит барыгыз да. Тарзан. Инде әлбәттә. Теге матур иттереп бии торган Наташа Королеваның ире. Ул беләсезме? Ул күптән түгел пандемия аркасында акча җитмәүгә зарланды. Эшләргә эше юк, аңлыйсызмы? Туктале, Тарзанга трусикка акча җитә, ул җитә бит инде. Димәк, аның эшли торган киеме бар. Димәк, аңа акча тыгырга урын бар. Бәлки ул беләсезме? Бәлки ул маска киеп, күрәнегез бардыр, менә шундый блогерлар ясыйды маскадан трусиклар анда, теге имчекләр буламы, ул лифчиклар шулай буламы? Аңа бер фермер җавап бирде бит инде, Тарзанга. Беләсезме нинди җавап? Нинди? Давай сыер савырга килде. Акчасын да түлдең ди. Менә сиңа загар ди, чистан хава ди, килде бөтенсен ясап бирәм ди. Шулай җавап биргән бер какой-то известный предприниматель, фермер. Бик дөрес. Анда бит загарның дагы динги түрі генә юк. Менә сиңа агачлар, менә сиңа лианы, Тарзан әйдә, менә сиңа джунгли. Монда әле без яшәсәң, без сине тагы Татарзан дип йөртәчәкбез. Татарзан. Иң кызыгы бит Тарзан, әгәр дә Тарзан утын яра башласа, Тарзан агачлар или менә бүрәнә кисә башласа, прям идеально совпадает бит ул. Картинка сходится. А менә Татарстанда Тарзан булса, аның исеме Тазарган булыр иде. Ул именно самоизоляция. Алаксамин Тарзан. Тазарган. Соңгы нинди әйберне рекламировать итте? Әйдә, җибәр. Реклама ясадым, нәрсәгә? Соңгы тапкыр минем соңгы роликта бар. Мин аны прямо видеода, сез аны кармадыгыз, 100%. Ул видеода мин прям туры итеп әйтәм. Икенче минуттан башлана, сез теге текст белән чыга. Сез бөтенегез дә беләсез, мин ашырга әзерләргә яратам.
Шуңа күрә бу теге хәзер реклама булачак, карап китерсез. Мен анда рассказываю токта турында сөйлим, токта. Шундый таштан ясалган, сөйләмим аның турында. В общем, карарсыз видеоны. Интеграциясы шул, то есть мин товарны алдым бартер белән. Аның бәясе бик кыйбат түгел. Просто беренчедән мин нативно сөйләдем инде. Ну, правда, видеода туры реклама ясадым. Просто кешеләр үз кулы белән ясый. Шуңа күрә мин аларны турында сөйләшкем килде. Нәрсә? Токта? Токта. Әйтегез токта. Ашарга. Кисә торган. Могу показать, монда ул. Әйдә, давай. Күрсәт. Реклама яса. Дусларым, матурларым, мин бит ашыгып пешерергә яратамыйм. Менә шеф доскалар, такталары, алар Уфада егетләр ясыйлар. Ис сеңдерми менә бу такталар, карагызлар менә ул такта. Ис сеңдерми, бу тактада фрукт да кисеп була, ит та кисеп була, бер сөтеп аласың да, Ренат, сколары да әйберләрдә калмый. Ренат, менә бу токталарны ясый торган егетнең исеме ничек? Ой, белмим шул. В общем, егет менә бу токталарны ясый торган егет. Егет, менә без реклама ясадык, безгә дәген токта бир инде, брат. Шундый хәбәр, стриптиз клуб турында. Стриптиз клуб. Ана чыгып киттеләр. Хатын кызлар чыгып киттеләр сразу стриптиз клуб дигәч. Менә Америкада инде, Америка бит инде безнең ятсыз иләйме. Америкада Шайен шәһәрендә, штат Вайоминг, Шайен, штат Вайоминг районы безнеңчә стриптиз клублар эшли башладылар. Һәм инде стриптиз клублар ачылды, һәм анда бүтән теге бии торган кызларга маска киергә туры килде. Менә шунда, ну, күз алдыгызга китерегез. Бии стриптизерша, стриптизерша, аның бер киеме дә юк, а битендә маска. Зато әнисе танымый. Әнисе. Синең яңалыгың так сөйлим, мин сәхә яңалык сөйлим. Менә минем яңалык. Менә пляжларга йөрибез бит хәзер, әйме? Хәзер трикини дигән нәрсә чыккан, трикини. Теге нижнее белье, лифчик и маска. Трикини. Шул бер төстә. Трикини. Ага. Менә күрдегезме? Шәп яңалык бит. Һәм перчатка булырга тиеш. Четверкини. Гафу итегез, и аякка специальный перчатка шикелле стельки такие. Так что квинтакини. Сез сизәсезме, бүген Рамил сөйләшә. Бик сөйләшә. Рамил күбрәк теге күп сөйләшә торган кеше ул. Теге темалар закидывать итә. Рамил, беләсезме нигә сөйләшә? Чөнки аның бер элементы бүген юк. Ул күзлексез егетләр. Ул безне күрми. Юк, ул безне сизми, аңлыйсыңмы? Я вас не чувствую. Рамил, ник син күзлексез? Юк, менә сез ияләнегез миңа күзлексез, чөнки мин үземнең күземә операция ясаттым. Минем бит, ну, күз начар күрә иде. Шуңа күрә мин күзлек белән йөрдем. Менә логика. Вот, Рамил, күрдеңме? Күрдеңме нишәдең син? Күзең начар күрә башлады, аңламый башладың, кайда нәрсәне сәкән, бардың операция ясаттың, күрдеңме? Ничек әйбәт. Менә мин тагы бер кат сорау бирәм. Менә ул Чувашия президенты нәрсәгә шундай бер эшләгән, аның күзе күрми что ли? Чувашиядә глазная клиника бар, менә дигән, күзне лечить дип була торган, күрдеңме? Менә нишләргә кирәк? Барга кирәк, күзне лечить кирәк. Шуның өчен күзлек киеп йөридең гөләйм бөтен җирдә. Минус ничә исәң, Рамил, минус 12. Мин ноябрьдә ясаттым. Һәм инде хәзер кара күзлек белән йөрим. Бүген мин үземнең кара күзлегемне өйдә калдырдым, онытып. Шуңа күрә мин әзрәк моңсу утырам. Ну, үземнең образда түгел. Моңсу Рамил. Үз-үзеңә ошамагансың, Рамил, шуны әйткәндә. Мин менә үземне күзлекләр нишләтәйме? Күзлекләр нишләтә? Кешене сөйләштерә. Күзлек кеше сөйләштерә икән. Есть. Бар бит Денис Мацуев, а безнең бүген Рамил Моңсуев. Сез минем күңелне күтәртәсез тәкрирдә барып.
Кемнең яңалыгы бар? Нәрсә анда карыйсыз? Ну-ка, булай уйлап чыгарыгыз яңалыкны, карамагыз. Yo'q, mana mening aytashim keladi. Qarag'iz. Qarag'iz. Bu haqidagi yangilik ta tugul endi buning turida bek ko'pgina сөйләшәләр хәзер. Qo'yishanga tekli barırga mümkün degan so'zga әлеге javobni biz eshitdik, mana tugul javobni. Только Qozonning meri gina aytdi. Yil oxirina hali Moskvada yurishakmiz deb. Bu nindida bo'lsa ma'lumot, mana vaqt bilan bog'liq. Nindida bo'lsa ma'lumot әлеге. Shulay bit. Бүтән мәгълүмат бездә юк гомумән, siz аңлыйсызмы? Кайчан, ничек, нәрсә беркем белми. Син теге кайда карап, төзәергә тиеш, то есть прицелиться, кая карап. Нинди әйберләргә карап, нәрсә эшләргә тиешсең билгеле түгел ич. Сез ничек уйлыйсыз? Мин ничек уйлыйм? Мәсәлән, шәһәрләр аерылып тора икән. Менә безнең Казанда маска белән керәсең кибеткә, бер нәрсә алып китеп була. Монда кибеткә кергән идек. Маска кигән идем мин. Шунда карамастан перчаткасы кая дип, мен әйтәм, перчатка юк. Мен хотя бы пакет тотып, миңа тыганнар өзі пакет тоттырып, әйбер алдырдылар. То есть монда жестко. Бездә жестко. Бездә җиңел. Yo'q, Qozonda da shunday kibet бар. Masalan, mana mening uyimda ikki kibetim, isimlarini aytmayman, потому что ikkisidan oshar, ikkisini de reklama yasas kelmayman, ularga просто yurим, потому что бүтән kibet yo'q. To'xta, Rustam. Hozir kontekstdan kesib olsang, Rinat bilasizmi narsa aytdi? Tuban kamada жестко. Maskalar deganda, men bit тоже shahar chetida yashayman. Bizning yonimizda Shilna degan mali, Balakay Shilna degan avul bor. Men ko'pdan tugul malay bilan magazin qirиннан boram. Bir mujik indi, bir aboy babası bilan или, aytisizmi, u babası bo'lgandir bu. Magazindan chiqib boralar. Участковый to'xtata endi bularni tegi. Yigitlar, ник maskasiz kirdingiz tegilay bulay. To'da aytdi, kitmandan, короче, nindi правилар, biz avuldan mashinaga o'tirgan boshlar. Tegi oshqishin oldi. Полицейский bitini mashina. Bilasizmi narsa u aboy nishli boshladi? U menga bulay bosdi da. Отдай ключи! Ух ты. Отдай ключи! Menga bulay qishqira boshladi. Men bilasizmi narsa angladim? Balakay shoqda andan kimdir konfetin oldi. Ул шулай qishqirdi, hamanga konfetni qaytardilar. Ну да. Qamoningcha полицейский аңа бирергә тиеш иде. Mening naq shunday hal bo'lgani, politsiyskilar bilan, только munda ekskavatorchiklari. Алар qoziylar. Naq shulay yo'l qirында җирне, полицейский аларга теге җиләтләре юк эшләгәндә, әйберләре юк эшләгәндә туктатты эшләреннән. Ашкышын бирми тегеләргә. Нақ шулай қышқыра экскаваторщик, отдал ключи, это мой экскаватор, деп қышқыра білесің ма? Нақ шулай. Рүстем, ең қызығы білесің ма нәрседе? Сен экскаваторщиклар дейдің де, менің интернет нешіктір, глюканул, зависло, и білесің ма, просто мен қобындым, білесің ма, қойса, это мой экскаватор, менің үшін сенің хикаяң бек қысқа. Но экскаватор деген сөзне сен иң мөһиме ишеттең. Алар бик ошаган. Менә 4нче мәртәбә инде әйттек. Беләсеңме, син менә бүтән мин сөйләгән әйбердән 4 сүзне ишеттең, һәм аның 4 сүзе дә шул бер үк сүз. Нинди сүз ул, Рөстәм, нинди сүз? Экскаватор менә 5нче мәртәбә әйттем. Экскаватор, шулай. Карагызлар, шуннан мин бутала торган сүз ич. Ул шуннан да бер караганда авыр сүз. Бездә бит рус телендә экскаватор бар, а бер эскалатор. Шулай ич. Ике төрле әйбер, шуңа күрә аны бутыйлар. Берсе эскалат менә, берсе аска казый, шулай бит инде. Шуңа күрә ул сүзләрне теге ошаш булган күрә дә аларны гел бутыйлар. Теге иштергә була кайдыр. Экскаваторның татарчасы бармы соң ул? Бар. Көрәгавыз. Казгыч. Көрәгавыз. Каралы, менә минемчә Ринатта бик күп яңалыклар бар Татарстан белән бәйле, чөнки ул бит инде татар блогеры буларак. Сиңа вообще яңалыклар язалармы директка? Так, юк, яңалыклар язмыйлар. Торган кешеләр бармы? Андый яңалыклар бар ие. Бар. Менә караны дип, куялы моны дип язучылар бар. Ну, беләсезме ничек? Ул яңалык та түгел инде. Bu просто зор проблема. Шул проблемаларны яктырсаң иде дип язалар инде күбрәк. Ага. Берәр кызык проблемалар. Берәр кызык проблема бармы берәр?
Ну, benim проблема yok. Ну, мәсәлән, ну, менә соңгы тапкыр миңа Әзгенә үзе буталды. Юк. Менә мәсәлән, соңгы тапкыр миңа яздылар, менә мусоросжигательный завод темасы бар бит инде. Әйе. Хәзердә бар ул. Казанда. Хәзердә бар улайы. Ну, күбрәк СМИдә чыккан вакытта миңа әйткәннәр, нишләп буны яктыртмыйсың, нишләп болай сөйләмисең дип. Менә шулай. Гомумән менә нинди тема бар, гөр шуны әйтәләр. Нигә син аны турында язмыйсың, нигә турында сөйләмисең дип. Минем аларга бер җавап, сезгә дә кызыктыра, мен нинди җавап бирәм икән татар малай Ринат дип. Мин аңа җавап язам. Менә карагыз. Бик кызык. Мен әйтәм, минем авылда асфальт юк. Асфальт юк иде. 2000 әле мин анда блогерда түгел идем. 2013-2014 ел мин яза башладым президентка хат. Аның кызык икән ул. Президентка хат язасың, ул хат китә икән шул районга, нинди проблема бар. Без бу Мамадыш районы турында сөйләшәбез. Бу китә Мамадыш районыннан китә теге председательдән килә завклубка, ул завклубына, завклуб уже сүгә безнең, мәсәлән, безне инде. Теге безнең туганнарны. Нишләп Завклуб сүгә язган кешене. Күкәймә язган. Әйе, нәкъ шулай. Теге яза Ринат, менә шулай, менә шуннан хәбәр килде. Нигә шулай? Теге ярар инде, давай бүтән ала язмайм, мәтәм, ничек инде мәтәм, юлсыз калыйкмыни. Мин шулай 3-4 тапкыр яздым. 3-4 елдан соң юлны ясадылар, әйме? Белмим, минем өчен түгелме? Мин анда әле блогер түгел идем, ләкин мин аны далбил. И менә аны чакта мен әйтәм, теге, ну, понятно, что вопрос с мусоросжигательным заводом это как в стену долбиться, типа, языгыз правительствоға деп әйме, ул бит мәгънәсез, аңлап була. Шуңа карамастан мен әйтәм, теге, һәр кешенең үз проблемасы булганда, ул аны будет решать. Минем проблема түгел ул, и мин теге, как сказать, мин знаю, что минем түгел ул, мин аны булдыра алмыйм. Мин менә сезнең кебек дип әйтәм инде. Алар инде мотивируют, алар әйтәләр, мотивируют түгел, алар ничек дип булай ул сүз? Кызыксындыралар. Юк, алар әйтәләр, имештер синең ахватың күп, сине кеше күп карый дип. Мен әйтәм, шулай ук телевизорны карыйлар, шулай ук YouTubeны карыйлар. Мин аларны карыйм. Минем әйткән сүзем ул как 3 гроша. Просто мин аны сказал, все, аны кеше онытты сразу, икенче көнгә онытты. Кеше миннән көтә развлекательные какие-то посты. Ул аны мин теге булса мин изначально шундый протест язучы блогер шундый, аны кеше көтеп торыр миннән менә шул теманы. А мен позитив турында, шуңа күрә. Монда Ринат эш әйтеме теге нәрсәдә булырга мөмкин, сиңа мөрәҗәгать иткәндә, минемчә, ул просто теге син әзрәк теге менә кеше бүген әйттем, кеше иртәгә онытты дип уйлау, бер яктан шулай чыннан да күбесенчә. Но менә онытмаска кирәк, шул кешеләр арасында бар теге сон, син әйткән сүзне менә шулай бит әле ул дип. Бу теге синең белән генә бәйле түгел, бу күп блогерлар белән бәйле. Күп теге бүгенге көндә таныклы блогер, интернетта утыручы блогерлар белән бәйле. Менә Регина Тодоренко белән нинди скандал килеп чыкты. Ул бит уйлаганы нәкъ шулай, мин әйткән сүзгә кеше игътибар итмәс дип. Аны бик күп кеше тыңлый икән. Аның әйткән сүзенә бик күп кеше игътибар итә икән. Һәм алар ничегрәк әйтим, алар артыннан күзәтүче генә түгел, алар шикелле булырга теләүчеләр булырга мөмкин. Шуңа күрә, мәсәлән, сиңа карап бүтән блогерлар китергә мөмкин. Аха, мин дә әйтәм, шулайрак мәсәлән. Ну, дөресен әйткәндә, син үзеңчә эшләвең иң дөресе. Менә үзеңчә ничек телисең, ничек аңлыйсың, шулай эшлисең. Беләсезме, менә татар малай сөйләде бит, менә завклубның хаты килә дип. Ну, Рамил. Музыкальная пауза. Монда аңлап бетереп булмый шул. Монда президентка хат язасың, ул сиңа кире кайта. Һәрбер кеше, без бит инде авылда булган кешеләр һәм һәрбер кешенең бар үзенең уенда ниндидер завклуб образы, әйме? Әйе. Завклуб образы бар бит. Бар. Менә завклуб ул нинди кеше ул? Менә сезнең нинди завклуб иде? Әйдәгез, тиз генә 1-2 сүз. Менә минем минем егетләр менә хәзер Ринат битеңне тагын да якынрак камерага алып кил әле. Менә шундый завклуб безнең иде. Как раз мужик иде. Рәис абый исеме аның. Ашкыш бирмәйм.
Менә нәкъ шул. Юк. Безнең зав клубы библиотекалар, шуңа күрә конкретный зав клуб дигән кеше юк, алар библиотека эшләгәндә клуб гел ачык. Кич белән библиотекага алар кайтып китәр, аннары ялына аларга сорыйлар, алар кич белән килеп утыралар да, торалар өчен клуб бикләнгәнчә. Демәк, клуб Бездә беләсезме, нинди бер трэш булды. Кич белән. Нинди авылда нинди трэш булды. Безнең зав клуб җәй көне отпуск алды. Җәй көне отпуск алды, әйме? Җәй көне отпуск иң шәп вакытта. Собака. Шунда карамастан без күрше авылга йөри башладык. Ул җәй көне киресенчә кызыграк та булды. Җәяү 5 километр күрше авылга барып, шунда кызлар белән танышып, мин аңладым. Ринатның авылдагы зав клуб, аннары Чувашиядә глава булды, аннары Путинга язды. Цепочка Бүтән нәрсәне киресенчә эшли. Бездә зав клуб шулай ук менә, алар бит инде вредный зав клублар, чыкмыйлар, ачмыйлар клубты. Безнең зав клуб яши идем прям клуб янында. Юк, ачмыйм. Там без теге тәрәзәне алып, сезнең булганы бармы анда? Безнең бар иде специальный тәрәзә алына торган. Без аны алайдык. Там кредик клубка, утны яндырмыйча анда, магнитофон әзгенә эшли. Там шунда утырайдык, шулай. Зав клуб аннарысын килеп, безне стүгә иде. Значит, киттек авыл. Хәзер безнең берсендә авылда бик мощный, сугыш булды. Прям килгәннәре Күршенидән, Шәмәрдәннән төшкәннәре, бик, мощный, кемнәдер анда кайсыдыр Шәмәрдән малайын, төшкән безнең авылга, аны кыйнаганнар эшә китеп, итешләр Шәмәрдәннәр эзләп йөриләр, просто прям менә. Понятно. И ходит, вот менә монда теге булут авыл буйлап йөри, булут, алга артка йөри булут. Килә ява. Без авыл буйлап вообще ләкмәдек капитально. Берничә мәртәбә, юлны кистеләр тегеннән, моннан без ничектер пока аларны теге әйләнә, тегеннән моннан әйләнә буздык. Безгә просто кайтып җитәргә кирәк өйгә. Без вообще ни при чем анда. Без тоже нәкъ шундый кайткан кешеләр, без ни при чем. Без кайтып барабыз өйгә. Берничә җирдән где-то 3-4 мәртәбә без арны әйләнеп уздык. Рәхәтләнеп, нормально, теге йөгермичә, чапмыйча, просто спокойно гына барып әйләнеп уздык. Все, кирдек үзебезнең урамга, барабыз безнең урамнан почти ион отшып җиттек. Безнең ионда тора шундый прожектор прям капка төбендә практически буквально 1-2 адым. Прожектор, и шул прожектор утына керә менә шушы булут бер кешеләр талпа. Безнең каршыга ук. Безләрне ничә мәртәбә әйләндек спокойно. Менә өйгә килеп җиткәндә генә нәкъ үй каршында просто. И без еще басып кайтып барабыз. Мин двоюродный брат просто шык просто туктап калды, аңлашылмый ич. Сәгать төнгө 1 монда бу кешеләр ничә йөри или 2 монда. Бу кешеләр ничә йөри. Все, безгә, идите сюда, идите. Без ярай да, все, ибит инде монда бары идән дә ерак китеп булмый барыбер тагын нишәсәң. Якынрак килдек, карыйбыз, булар арасында безнең троюродный брат Ирек. Безнең туган. Без аның белән прям күрешкән икене көндез. Ирек, җегетләр, сәлам тегесе бусы, без бар белән пронесло диеп. Но без аннары соң ар белән чүп киттек су буена. Лучше, лучше кыйнасыннар и да китсеннәр. Потому что мен уйлаган, типа, без аннары су буенга киттек, безнекеләрне кыйнарга. Без ушак ягып, әзрәк ашап ичеп, алар оказывается уже күптән тапканнар, алар оказывается изләп йөргәннәр компания, с кем бы потусить, кем белән анда ял итәргә. Алар уже эшләп бетергәннәр, авыл буйлап просто изләп йөргәннәр, кем белән теге, күңел ачарга була, ял итәргә була. Минем история кызыграк. Ягыш вообще каршы килде. Синең аккаунтыңда кызыграк, давай, брат. Менә һәрбер история шулай башлана. Менә Рөстәм әйтте, дөрес әйме? Килгән бер малай безнең авылга, моны кыйнаганнар безнең авыл исәкләре. Без шәһәр егетләре не в курсе, мин килдем авылга ял итәргә. Беренче көнне үк төштем, матур итеп киенеп авылга. Клубта кызлардан башка бер кеше дә юк хәзер. Бер кеше дә юк, бер 3 малай карта уйный, сценада име, и тишина. Кыш көне бу. Әйтәм, бигрәк сәер бу, әллә ничек. Тыныч. И бер мәле 1 сәгатьтән соң тавыш. И бер 20-30 кеше клубка керәләр, дубинкалар белән алай. Мондый күзләр, ишеп керә, исерекләр бөтенесе. Дубинка белән, һәм берсе кулын суза, берсе
мен қолымды көтерем, чем ближе дубинка, рука, бик қаты соқмады енді қолына. Если была рука, ол вообще сындырыр қолына. Қолын создым, қолға соқты бұл қазір. Мен шығып барам, дегенде жігіттер қоя барасың, арттан шабалар, машинаштары юғалтып, шапты мен қазір, арттан шабалар әйме. Анда мен, наверное, как Усейн Болт шаптым, бик қызық әйбір, шаптым мәшіт янына әйме, кірдім мәшітке, не білесіз бі нәрсе мәшітке? Түнне білен? Мәшіттен, түнне, сағат 12-де мекен, 11-де мекен түнне әйме, күш күні бетіне қараңғылана, білесіз бі прикол нәрсе? Бүтін түгі, есірік мәкіріклер, бүтінісі мәшітте отыралар, әйбір оқып, мәжілісте отыралар бүтінісі, бәйтем, сіз да еше отырасыз, бәйтем, сіз анда бәйтем қинарға келділер. Міне шолай қызық қайт болды. Білесің ме, ең қызығы нәрседе, Ринат? Менің хикаям, менің историям шулай оқ башлана. Біз шәһәрден қайттық, значит, сейме? Шәһәрден қайттық. Біз шәһәрден қайттық. Клубқа кіребіз, 5 ауыл енді ол. Күрші ауылы, Зуррақ ауыл, районный центр. Ауылға кіребіз. Анда мына шынды заттылы. Рамиль, это... Ну ты же знаешь, да, сен әлі рулетный утрасы бар гаишік, фотосы бар, ансың білесің сене ме? Если что. Рамиль, вот, мына қазір Рамильге қарау, вот, екінші кіші. О, наконец-то, Рамиль. Сәлем, Рамиль, қойқай болдың сен? Туйдырды. Мен аны көрмейм. Сен көрмейсің мұны Рамильдің ішәгәнін? Әлі миықлар ясың өзіне? Жоқ, күзлік. Маркер білән күздік ясатты, әйе. Короче, давам етем хикаямны. Клуб янына келдік, біздің, короче, әлік ауылда шундай правила болған еді. В крысу ішірге ярамай. Ішсәң, бүтінсі, достар бірге ішелер. Біздің малай, короче, неписанный закон ауылда. Әйе. И біздің бір малай зарплата алды. Бірінші зарплата енді, вообще же круто, проставиться обязательно керек. Біз кеттік көрші ауылға, бір кассета баллонлап сыра алдық, короче, мағдайда отырдық. И по пути теге міне бұсу зур ауылға кірдік енді. Клубқа что-то кіребіз, анда только қызлар, вообще, бір егіт та yok. Бик сәйер, мен шул яқта көрген қызым бар еді, мен Раиля мындамы deyip сұраған едім. Yok, ол типа зәйге кетті дейділер мені. Мен такой, ярый, кеткен. Утырдық матайға теге, люлькасыз, одиночка, қобыза башлайбыз, матай қобынмай, короче. Білмейм, не қобынмай енді, короче, білмейм. Планета 4, кім білеу, полный отстой, гіл қобынмай ол, короче. Тағын, бір мәліні, короче, матай біздің оша үтті, бізге қорап, не бұлай, үттілер бұлар. 3 кіші примерно, үттілер. Тігінде кеттілер, короче, ауыл башына. Мен тағын бір типтім, қабынды мотоцикл. Аллаға шүкір, қабынды қарым, переключалка тігі скоростей отвалилась. Түшіп қалды негедір. Ё-майо, мен тігі переключалканы бәріп кірткен уақытта матай сүнді, короче, твою мать. И біз шул мәліні қарайбыз ауыл башына, шулай ұт астында, Рүстемнің историясында кебік, ұт астында тұра, где-то 30-40 кіші, короче. Алардың дубинкаларында, бутылкалар тігі, буш шишелер. И бұларға матай тігі біздің өткен матай тұқтады да. Кеттілер алар біздің yoqqa, короче. Мы такие, ё-майо, матай қабынмай, короче, нишлерге. Ярар, бұлар бізге келелер менді. Матайны қойдым мен, короче, бұлай қырыға, юл қырыйна. Мен айтам, егітлер көрі қошығыз, мен матайны қолдырмайм, короче. Именно тігі Звездный десант фильмін қарағаны бар ма? Тарақаннар тігі құтыжы келелер бейт, и сносят просто, алып кетелер. Именно шулай, просто снесли. Анда бәргеледілер, енді бутылка бәрделер башқа, короче, секірділер. И бүтін киімні жыртып, қонға батырып, еге қайтарып жіберділер енді. Тоже анда, білесіз ме? Анда бір егітті, тоқта, Руслан, сен бейт, троюртный бейт. Әйде, жібергіз аны, ол анда болмады. Именно жіберділер шулай. Ең қызығы тіге 2 егіт қошты бейт. Алар бейт енді қоштылар. Алар бәрәңгі бақшасында бұлай йоттылар бәрәңгіге, жерге йоттып, бұлай йоттылар.
Хамаларны барыбер тоттылар, братан. Хамаларны барыбер тоттылар. Называется стиль колорадского жука. Руслан, сиңа сорау, менә сезнең бит бар иде кагыйдә, теге крысу ичмәскә. Анда исключениялар бар идеме, исключениялар? Мәсәлән, безнең авылда бар иде шундый исключение. Менә крысу ярамый, а менә кыз булса, кыз белән китсә, кыз белән ярый. Һәм инде без менә берничә малай, кыз белән ярый. Һәм без бәләкәй группа белән һәр вакыт нинди дә булса кызны алып, теге, махсус. Әйдә менә монысын алабыз. Һәм үзебез белән, любой кыз Ничего себе. Вот это яхуд стайл, я понимаю, яхуд стайл. Лайфхак бу, лайфхак. Шундый лайфхак бар иде бездә. Ландыш Лайфхакова. Бер кызыгай бер тоже сөйлейме, менә шул теге әйттем бит, правила, неписанные правила теге. Үзең генә алып керсәң инде бөтенесенә саласың, анда бер бутылка алып керәсең, җитми дә әле улаймы? Мин бер елны исегездә булса, ничектер теге казахстанский водка ничектер в теме было, или безнеке булмады, безнеке кыйбат булдымы, Казахстанныкы юн булдымы индәйме? Бер ящик алып килдем. Әйтәм, ике атнам әйтәм, кыш көне кайттым, ике атнагым әйтәм, бер ящик җитә. Бер көн içinde. Фу! Беләсезме ни өчен? Менә шул правила өчен. Бер алып ящик, значит, бетергә тиеш. Авылда бу хәбәрләр тиз тарала, беләсеңме? Анда Ринат сала. Бөтен авыл җыела сразу. Ринат, брат, сәлам. Син менә тыр дидең. Мин үземнең историямны искә төшердем. Ләкин ул история, дуслар, гафу итегез, ул история сугышу турында түгел. Бүген бигрәк теге сугышу темасы. Бездәге сугыштыр инде, ләкин кызык булмады ул. Шулар бигрәк тә. Минем история бәләкәй чакта, менә мин белмим, 5-3 класста булганмындыр. Минем двоюродный абый шулай ук минем сыман бәләкәй. Киттек без әти белән пешәнгә. Пешән инде киткән, теге шүмәләгә куелган. Сезнең шүмәлә дип аталама ул? Шүмәлә киптерә. Шүмәләгә куелган. Безнең якларда. Юк, шүмәлә ул бәләкәй киптерә торган, а булса зурысы искерт. Юк, бездә шүмәлә булды. Бездә кибән диләр. Кибән, искерт, кибән, шүмәлә киптерә торган бәләкәй генә көчләр. В общем, от белән киттек без моны тияргә һәм инде алып кайтырга, сәндерегә тутырга пешәнне. От белән килдек шул шүмәләләр янына. Һәм инде зурлар анда, абыйлар, әтиләр моны тиләр инде. Атка без йөгереп йөрибез, бәләкәй малайлар. Ул шундый эсте җәйде һәм инде кигәвен теге менә отны сырып алды кигәвен, һәм от шул кигәвеннән теге, тупыршына инде. Тик тормый, тегендә монда йөри, һәм инде арба дагы тегендә монда йөри, һәм менә пешәнне тияргә бигрәк кумашаулы, менә авыр. Һәм инде безгә, миңа әти әйтә, егетләр, былай гына йөрмәгез, әйдәгез, от менә кигәвен төтеннән курка ди. Төтеннән курка. Әйдәгез, учак ягыгыз да, менә шул төтен бөтен кигәвеннәрне куркыта ди. Оттан без инде Шәнсез кайттыгыз ахырсы. Бөтен пешәнне яндырганнар. Без инде бәләкәй, без бит инде бәләкәй 5-3 класс. Без бу учакны прямо отның бүксәсе астында яндыра башладык. Пешән тыгып. Һәм шул учак яна башлады, прям от яна башлады, бүксәсе астында яна башлады. Һәм естественно, ул инде чапты, ул уттан бөтен пешән төште аска, нарсын әти бездән казылык ясады үзе. Карагыз әле. Безнең якта бар хәл менә теге кешеләр
татарчаны белмәгәч, ничек бар, шуны русча сүзне татарча теге без бит ничек сөйләшәбез татар телендә сөйләшкәндә хәзер кайбер русча сүзләрне миңа тоже кирәк дип әйтергә мөмкин. Шулай бит инде? Миңа да кирәк түгел, миңа тоже кирәк. Ой, мин тоже барам. Шулай дип әйтәбез ишне, бана кыстырабыз. Ә бездә барые тәмам арткан кешеләр, менә тәмам инде теге татарча белмиләр, әмма теге урып, йырып сөйләшергә тырыша. Аларда әйтәмен инде теге барые бик бүтән кешегә дә таныш шундый бер җөмлә. Шул хәтта менә шундый сүзләрдән төзелгән җөмлә. Әйтим ничек хәзер? Мин сиңа ничә мәртәбә говорить иттем, чтоб син мине общественное место позорить итмәдең, ә син мине даже ухың белән шевелить итмисең. Понимаете? Менә шуның хәтлек. Менә шуның хәтлек. Син миңа даже ухың белән шевелить итмисең, ухың белән. Мин сиңа ничә тапкыр говорить иттем, кеше янында татарча надо разговаривать, а син чё син миңа монда сөйлисең, а? Айы. Мине позорга калдырып утырасың. Бесстыдник син. Bu Şovudagi men Şovуда tramvayda har vaqt bilan sudli fotolarni ko'rganman. Вот так вот сөйләшеп сидели алар har vaqt. Менә бер сорау мені борчыйм. Рамил, синең бу күзлегең ансыз ничек сөртәсең син, малай? Менә мин карыйм сиңа, ошак катам. Нигә буядың син аны? Ринат, ул беренче гаишкә кадәр. Мен үземә карап утырам һәм менә Нәрсәдер җитми. Нәрсәдер җитми, менә шуңа күрә әзрәк моңсу булып китте. Хәзер күзлек ясадым дагы. Ничектер Вообще türkeyme. Hello. Bak yeni ana kipte yürüdür. Блай. Туктагыз әле, бу миңа әйтә теге ок төскә шәшим буяп Ельцинны күрсәтеп йөргән егет. Шәшеңне күрсәтәләр. Шәшеңне күрсәт. Покажи мне свои волосы. Волосы свои покажи. Зур мин үстерәм шәшне, зур үстерәм. Ана, Нижнекамскида шәш үсә инде ул. Анда нормально. Әйдә, барыбыз да шулай әйтәбез. Слушай, сен әйтәм, это же образ, Ринат, нормальный образ. Менә мондый җегеткә. Сезнең Икләреп. Ислам чёткий? Казан парни. Егетләр, мин фломастер белән ясасам гына инде бу. Егетләр, у меня тоже готово, парни, здорово. Нормально. Как сами, а? О, это вообще бандюган. Очкарик. О. Нәрсә башланды монда? Очкарик. Нәрсә дип әйтим? Беренчедән, егетләр, эшегездә уңышлар. Мин сезне әллә кашан беләм, сез монда бәрләсез, монда төртләсез, моны ясыйсыз, тегене ясыйсыз. Мин сезнең бөтен башлангыч әйберләрегездә катнашасым килә, чөнки беләм, сезнең барысы да килеп чыгачак. Тәрәзәдән чыгырбыз. Зур вороталарга русча әйтәмен дәйме? Барысы да яхшы булачак. Капкаларга. Тагы мине чакырыгыз, мин сезне яратам. Әйдәгез берәр этот замутим что-нибудь. Обязательно замутим что-нибудь. Что-нибудь замутим. Ребят, давайте что-нибудь замутим. Сен анда Нижнекамскта мен хәзер әйтәм, замутим обязательно. Анда Нижнекамскта заводтан киреп берничә химикат кирәк була. Обязательно замутим, онытмаймын бу сүзеңне. Егетләр, только крысу только ишмәгез, мине чакырыгыз. Йо, без телушку позовем, ул. Рамил, телушку Рамил. Крысу мине калдырмагыз инде, опять тегет курсман крысу ишерсез опять. Егетләр, рәхмәт барыгызга да. Мулланы онтырга ярамый. Очрашабыз кайчан икән беләсезме? Кайчан очрашабыз? Бүген иртәгә, онытмагыз. Кайчан булмаса да, бүген иртәгә очрашабыз, яме? Рөстәм, Каримуллин, Руслан, Харисов, Ринат, Татар малай, алкышлар бирик. Һәм инде безнең Рамил ага Агдеев. Хәзер иң кызыгы беләсезме нәрсә булыр? Солдыра ул сүзлекне. Кыра, шәпшерәдә солдыра.